Hayırlı gün muhterem televizyon караучылар. Бүгін 17 июньгә туры килгән җомга иртәсендә сезнең белән эфирдә кабат мин Миңназым Сәфәров булырмын. Без бик тә каршылыклы, аңлатып булмаслык дәрәҗәдә катлаулы җәмгыятьтә яшибез. Әле кайчан гына мәчет манараларын кисеп, муллаларын кырып, Аллаһ исемен телгә алганнарга катгый чаралар күреп азапланган илдә бүген кыйбласын таба алмый аптыраган халыкны дингә кертү өчен яңа ысуллар эзлибез. Баксаң, гырыф-гадәтсез, динсез тормыш бөтенләй куркыныч төсмер генә алып калмыйча, яшәвебезне бөтенләй мәгънәсез дә әйтә икән бит. Бүгенге сүзебез авыл имамнары турында булыр. Әлеге катлаулы да, көн кадагында да булган мәсьәлә турында сөйләшү өчен без бүгін студияга Аша районындагы атаклы Кышкар авылы имамы Радик хәзрәт Кәримовны чакырдык. Ассаламу алейкум, хәзрәт. Elhamdülillahi Rabbil Alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Dinge her kimnin üz yolu var, kilinin. Менә сезнең имамлыкка дип әйтәбез. Менә бу атаклы Кышкар авылына, мәдрәсәле авылга имам булып килүегезнең тарихы ничегрәк икәнен аңлатып китсәгез иде. Адам баласы bu dünyaga үзе теләп килми. Her kimni de Allah Teala özün rahmeti bilen, iman bilen Allah Teala yarata. Hem менә şuşu imanını saklау, imanlı bulup, kişiler arasında hürmetli bulup, hem Allah Teala karşında özünün kılgan amellerin bilen, Allah kuşkanları ötep yaşap, onun en hürmetli kişisi bulup, ahirette onun yaratkan kulu bulup, özümüzün kulluğuza tapşırılgan. Менә şuşu yolda uylavlardan bütünsünde de bizim özümüzün turmuşumuzda iman diyen eybir en zor orunu tuta. İmanға beyli eybirler siyaşkende her vakit imandan başlanıp siyaşa. Kişinin imanı bilen bəhelene bütün нәрсе. Avul koydan kile degende bizim менә turmuşumuzda özümüzün etiyenilerimiz, ebi baylarımız ağır vakitlarda bulsa da her bir нәрсәгә kanagat bulup iman bilen yaşarga, balaların da imanlı itip terbiyelerge tırışkanlar. Менә bizim de yurtta etiyeniler imanlı bala bulsunlar, terbiyeli bulsunlar her vakitte şuşu yolda namazlı bulup, ebiyimiz namaz okup, şundan көріп, нендейдер күңелдә Аллаһ Тәгалә bir мәхәббәт уянгандыр дип уйлыйм. Без бит катлаулы чорда яшәдек, хәтерләсәгез. Мәчетләргә барырга ярамады, дини бәйрәмнәрдә катнашырга ярамады. Менә шундый чорларны үткән, сез бит җитәкчелек эшләгән заманында эшләгән кеше, совет системасында эшләгән кеше буларак авыр булмадымы бер системадан икенче системага күчү? Менә bu сорауга менә шундый нәрсә, әгәр дә тарихыбызга карасам, мин үзем тарих белән кызыксынып, менә шушы мәчетләр тарихы, бигрәк тә дин тарихы белән кызыксынган буларак үземнең аз гына, мин тарихчы да түгел, мин галим да түгел, үземнең менә беләсем килеп торышу аркасында шушы Иван Грозный вакытыннан безнең инде Казанны алган вакыттан динебезгә карата алып барган сәясәт, андагы җимерелгән мәчетләр, андагы атылган кешеләр, аларны юк итү, чукындыру сәясәте, һәм анда Федор Иванович икенче волнасы белән килеп тагы бөтен кырып, шушы Екатерина II яңадан менә шу тәриф ахуты оештырып, карасаң безнең татар халкы каһәр күлгән, азапланган, әмма ләкин рухында нык калган, шушындый үҗәт халык бер җирдә дә юктыр дип уйлыйм, һәм шулай язалар да. Һәм менә шушыларны искә алганда да, шушындый авырлы җырларда искә алганда да, инде Әби патша Екатерина II дип әйтәбез, шушы усул белән каһәрләп кенә кешеләрне диннән яздырып булмый. Бу татар халкын иманыннан бер кичтә кичереп булмый дигән, шушы усул белән булмый икән дигән мәчетләр салырга рөхсәт бирә. Таш мәчетләр бигрәк тә аптыраганнан уларны ниндидер халыкка нәрсәдер рәхмәтле булу өчен түгел, шушының белән үзенә хезмәт иттерү, шушы иман белән үзләренә шушы дәүләтенә хезмәт иттерү нияте белән. Менә шушы бәрбер нәрсәдә булса да шушы мөмкинлекне безнең инде ниндидер мәчетләр җимерелгән вакытта тиз генә мәчетләр төзегән халкыбыз моннан тиз файдаланганнар. Һәм шушында мәчетләрне салу инде киткән менә беренче 3 мәчет салына. Татарстанда 3 мәчет бар ди. Берсе Түбән Бәрәскә авылында салына беренче мәчет 1769 елда, икенчесе Мәрҗани мәчете Казанда, өченчесе данлыклы Кышкар мәчете. Мәчеткә кадәр инде Кышкарның данлы мәдрәсәсе инде 1735 елдан бирле эшләп килгән була. Менә инде сорауга килгәндә шушы бер яктан бер якка күчү дигән, шушы авыр чорда булса да күңелдә Аллаһка иман мәхәббәт
bir kaçında sürülmedi. Mesela 29 yaşında min Şistay'da okurga doğru keldi. Şu nideyinde teknikumda, mekanika teknikumunda şu vaqtda min meşitke yergeledim. Kungulumның tege meşitke kirgeşin şikayet tanışlangan anlap, el vaqtda din kısılgan vaqt kişiler yermi. Mine şu vaqtlarda nindidir ol mene ezirlik bilen barıp kirge doğru keldi. Hem de mine 1900 şu bizim indi 90'lı yıllarda dinimiz koytup, indi süyünüşlü haberler kelip meşitler tüy başlagaç, en birinci bulup, jitekçi bizge kirip, şu meseleni meşitler salı meselesini oğullarımızı alga koydum. Hem ol meni bilgilerde şu yönelişte cevaplayıp, hem biz meşitler sala başladık. Bir oğulda Yanga Kişit ağılında saldık, ondan İske Kişit ağılında saldık, Simitbaş ağılında saldık. Kışkarga da meşitin salı ideyesi kopkan iyi. Çünkü meşit cimrik yatadır yalvatta. Ama bu tarihi meşit yuvalaşak deyip biz onda salı ratlayamadık, onu restavrasiya yasadık. Mine ol şuşular bilen birge kungilde Allah'a yakınlayı iman her vakit özü üstürüp bir türlü Allah'a umtuluş bilen vardı. Hazret imamның vazifaları bik көп түрлі бет. Кішінің туғанынан башлап, жерленгенше kadar dini yollarını ötev. Şundan soң ауыл халқы белән эшләү, мәчетне карап тору, аны кайгырту, бик көп вазифалар. Менә бер кеше өстенә төшү бик авырга туры килмәйме дип әйтмәм, авыл имам өчен. En birinci, менә bu авырлык мәсьәләсенә килгәндә, min en birinci Allah Teala rahmetli bulu izinden. Allah Teala üzerine rahmetli bulunan kişilerge de rahmetli bula diyen sözüne dayanıp min mine şuna ayta rahmet eytesim ki en birinci. Sonap gitken şu dinimizge karşı alıp baran siyaset, şu kadar gazaplarını kurgan halkның tarixini okugaç, bugünkü bizge berilgen irikning, şul kadar bizge Allah Teala'nın yurtlarını salıp kirirge, şunda Allah'ın sözün kişilerge jitirilge, şu jimrilgen manaralarını oturtup koyulgan manaraların içine kirip azan tavuş iştire nasip bulgan iken, şunda nersedir bizge irik bergen iken, evvelki paçaları şekilli bizge şu kanlı yol bilen kilmiş, özü bizden jitekçileri bizge ihlas köngülden rahmet eytesi kilemine bu studiyde. Zarlanı için yine tügül. Şu rahmetimle mene jitkerasim kilemine şu derecede belki bu bir dinimizin kurtarışında altın şırı diyen sözünü de aytırlar kileşekte. Mine ayttık bit, biz her kim öz yol bilen kiye dinge dip ayttık. Mine siz dürüst ayttıgız, Tatar kişisinde iman o bir kaçanda da sönüp durmagan. Lakin mine şunu yaңарту ağır mı o kişilerinde iman yaңарту? Әйе bu жеңіл түгел. Çünkü uzak yıllar, indi onun işer dürter buğun şu dinsiz turgan halkını şu yolga kirtu. Bu tezgine baraturan proses түгел. Bunu her kim anlay. Bizim dini nezaretimizde bu yılda da bize mine kengeş bilen, bizim mine rayonlarımızda muhtasibetlerde jılışlar uzırla, mine şu ayga bir tapır, şuşunda bu meseleler көтәрелә халык белән ничек эшләргә, халыкка ничек якынайырга, аларны ничек тартырга, аларның нинди ниләр белән аларны якынайтырга бу турыда бана ярдәм төрле яклап бар әлхәмдулиллаһ. Үзебез дә инде тик утырмыйбыз. Мөмкин кадәр үзебез менә шушы халыкка якынайырга тырышабыз, аларга шушы Алла Тәгаләнең биргән нигъмәтләренә шөкраны куллы юлларын өйрәтәбез, дәгъвәтләр белән чыгабыз, иләренә барабыз. Bu da indi en birincisi eli on karşı üzerine kurkem kulaklı itip kişiler arasında dereceni tutu. Kişiler arasında üzerine nersedir kulu bulu tügül, Allah kulu buluğunu tanıtı. Hem kişiler sana şanış bilen qaraytıran dereceye üzerine jitkiru. Şundan sonra kişi sana şanı yolundan üzü şuna sana yere. Bir jingil tügül çünkü problemalar yeterlik avullarının kişiler azayığı, kişiler azayğaçından onun avulunun indi mektebi, mene optimizatsiyalar yapılırlar, onların indi balaları azayığı, mene bunlar bütünsi de şu tartıla tıran kişilerin sonu kimine, dağvet bilengine çakırığa da kişiler azayığı, mene bu kongülünü bir çağın bugün günde bir sırav. Hazret mene bizning bultur hatırım yalışmasa bultur Tatarstanda 1500'de 11 meşit bulgan. Şularның 60'ı bugün bikli tura eken. Çünkü anda işlerge imamlar yok, mullalar yok. Hele şunun üstüne tağın ciddi izlep, bilimli mulla talep etile. Bulgan işlep kelgen kadersine de meşitlerine. Mene siz için uylıyorsunuz. Nişik ezirlerge, elbette Kazanda okugan şakirtinin kapılgına tırıp, devlet yardımından başkagına avluğa kaytıp, kişkenegene avluğa kaytıp otururga, elbette batırçılığa jiyip bitirgandır, mümkinçiligi de yoktur diye bilara kerek. Mene nişik hal etirge böyle, kaydan başlarga, çünkü süte başlasan, yangadan bir şuluk şeyge kilip çıgasın bek, problemini.
Әйе, ул проблема һаман да санаган бер проблеманың башына бары тоташа. Әмма ләкин нәрсәдә булса, шушы мин әйткән, рәхмәт әйткән ситуациядә безгә мөмкинлек бирелгән икән, аның төрле юлларын эзләргә кирәк дип саныйм мин. Менә бу әле сез әйткән мәгълүматлар бар бездә дә, ул проблемалар бар, мәчетләр ябылу проблемасы бар. Чөнки менә беренчедән имамнар менә авылда олы имамнар. Әгәр дә менә инде яшьрәк кешеләр, мәсәлән 50 яшендә, 45 яшендә кешене аны әзрәк менә шушы юлга тартып, аны инде менә син иман юлында, ислам юлында да миңа ярдәмче дип үзеңә алып, шуны әгәр дә итәсең икән, аны калдырырмын мин дип, аның семьясын туйдырасы бар. Семьясын туйдырасы бар, ул хәзер эшләргә тиеш бит. Кая бара? Ул Казанга барып Ахрамда тора да бер тәүлек эшләп кайтып монда ял итә. Я булмаса бер җиргә барып эшли. Хәзер хезмәтен дә итсен. Хатыны көтеп тора иде, балалары көтеп тора. Пишәнең чабасы бар, башка берсен чабасы бар. Имамда менә шушы проблемаларда нәрсәдер бер шишелеп бетмәгән әйберләр бар. Әзрәк ярдәм йөзендән аларга менә шушы. Мин әйтмим, менә сез әйтә башлаган теге укыган имамнарны китерү мәсьәләсе ул бик авыр. Чөнки аңа ул түләү белән бәйле. Түләү белән бәйле аңа түләргә ничек тә башта әйтәләр аны менә шушы мәчет ачылган вакытта инде дулкынны хисле вакытта. Әмма ләкин акырына бул унтыла. Ул ялгыз кала, аның семьясы бар, аңа йорт кирәк. Йорт белән генә булмый, бу 10 мең тәңкә акча белән генә тормышына барып булмый. Бу кыйммәтләнеп бара торган заманда аның тормышы һәр вакытта нәрсәдер шушы нигә мәдди хәлгә бәйләнеп кала. Менә шуңа күрә аннан атлыгып тормыйлар, кайтучылар юк. Ул турыда уйласы да юк. Менә мин әйткән шушы үзебезнең халыкны эштән китеп эшли торган халыкның менә ниндидер мәдди яктан нинди ярдәм. Менә грантлар дигән әйбер бар, алар да бик аз инде. Алар менә яшь имамнарга билгеләнә ул, но алар күп түгел. Менә бу төп проблемалар шушы дип саныйм мин. Хәзер менә мәхәллә дигән төшенчә бар бит инде. Аны күп кеше аңлап та бетерми торгандыр инде. Ләкин мәхәллә инде миңа калса мәчет тирәсендәге яшәүче җәмгыять дигән сүз инде, түгелме? Бөтен проблемаларны үзе хәл итүче. Менә бу совет системасыннан ул мәхәлләнең вазифасын өлешчә идарәләр үтәгәндер дип уйларга кирәк. Колхоз идарәсенә барадыр кешеме? Машинасы кирәк булса да, үлем җитем булса, бер хәл булса да, авырып китсә дә, менә бүген мәхәллә булып уйышу өчен нәрсә җитми? Нәрсә таләп ителә? Хөкүмәттән ярдәм ителә бу. Берәр төрле җир кирәк моңа. Чөнки мәхәллә бит ул буш җирдә генә була алмый бит инде. Буш урында гына барлыкка килә алмый. Мәхәллә бик катлаулы бер. Мәхәлләләр элек булган мәхәлләләр, чөнки авыллар бик нык булган. Нык дип аны теге мәдди яктан нык түгел, зур булган алар. Кеше менә шунда килгән, һәм шунда үлемен дә теркәгән, шунда тууын да теркәгән, имам алып барган ул эшләрне. Аннан соң инде шушы халык шунда җыйналган, авыл проблемаларын хәл иткән, җирне шунда бүләргә, башкасын моңа тиешмә, тиеш түгел бөтенсеннәре сез әйткәнчә, совет шикелле ул бер орган булган. Бүгенге көндә ул әйберне алып бару менә без кайбер җирләрдә мин укып ишетеп беләм, менә мәхәллә тибына күчеп эшли башлаганнар икән дип. Ләкин менә бездә мәсәлән, мин үзем яшәгән төбәкләрдә моның мөмкин түгел. Мөмкин түгел шуның өчен тырышу кирәк, конечно, әмма ләкин менә бу алдага әйткән вопроска барып терәлә. Әгәр дә мәхәллә син бер 5-6 кеше белән генә хәл итә торган мәсьәлә булып кала икән, авылда башка кеше җирми икән, яки җирлек кеше юк икән, монда мәхәллә була алмый, монда проблема хәл итеп булмый. Менә авылларның бетүе, менә шу авылларның иң беренче төп үзәктә менә шушылар тора. Чөнки авыл белән бала, бала белән башкасы ул берсенә бәйләнгән, мәхәллә ул шуның белән яши. Авылның менә кичерәк авыллар бүген утка түли алмыйлар, газга түли алмый өчен. Чөнки авылда карт-карчыклар калган икән. Ул инде бүген 10-12 мең пенсия ала икән. Аннан бер 10 сум садака белән генә ул булмый. Бар менә шушы зуррак производство авылларда яхшы эшләгән кешеләр, алар акчалар белән шушы мәчетләрне дә, башка мәдрәсәләрне дә әкрен ярдәм итеп торалар. Шуның белән була. Авыл кичерәйгән саен, кичкенә авыллар бит менә әле мин әйткәнчә әкренләп кичерәя баралар. Менә бу авырлык өстәлеп кенә бара. Әмма ләкин нәрсәдер кул кушыру түгел. Мин мәхәллә турында әйтәм. Бу мәхәлләне бүгенге көндә эшләп булмый. Хәзер менә безнең халыкта яши торган тагын бер шундый төшенчә бар. Намазга басуында, дингә килүендә менә пенсиягә чыгыйм әле, капка төбендә утыра башлыйм әле, менә шуннан соң эшли башламын дип дигән сүзләр бар. Менә сез яшьләр тартыламы? Менә бу теге трафаретны яшьләр бозалармы? Менә сез ничек ул яшьләргә ярдәм итәргә әзерме? Андый яшьләр күренәме? Өмет бармы дип сорау мин сезнең алга таба. Әйе, менә Пәйгамбәребез әйтте, 7 төркем кешене Алла Тәгалә авыр вакытта күләгә асасына алыр дигәндә,
Иң беренче гадел имам артыннан бара, үзенең күңелен яшьтән мәчет белән, намаз белән төгәнләгән, шуның белән барган, шу иманга якынайырга теләгән бала. Улы кеше дип бар әйтми, беренче чираттагы бала. Чөнки аның күңеле саф, аның иманга килүе, Аллаһны тануы, аның туры юлга, һидаят юлына керергә, әле аның күңеле чиста. Менә шушындый кешеләрне тарту, алар белән эшләү җиңелрәк. Улы кешеләргә караганда, аларның белән сөйләшү дә, алар белән тилү. Менә шәһәр мәчетләрендә булгалаган бар, анда бик күп яшьләр. Авылда шул бая әйткән проблемага барып терәлгәнлек белән, анда теге әз инде ул, әз булса да яшьләр киләләр, әмма ләкин шул килгәне кадәр белән аларга ниндидер менә шушы вәгазьләр аша, дәгъвәтләр аша юлларны күрсәтеп, алар икенчесен алып килә, шулай итеп ниндидер бер компакт булып кына яшибез. Ул күп булмаса да. Мәсәлән, җомгаларда biz булабыз 13-14 кеше, мондай вакытларда 1-2 кеше, алар нәрсәләр күп теге күләмдә булмаса да, бәрбер аз бар. Ниндидер бар. Кызганычка каршы тапшыруыбыз азагына якынлашып килә. Шуңа күрә без гадәти Марсель Пруст сорауларына күчәбез. Иратларда сез югары бәя итән сыйфатлар. Гаделлек. Хатын-кызлардагы? Хатын-кыздагы сафлык, сабырлык. Сезнең өчен иң зур бәхет нәрсә ул? Иң зур вакыт менә Аллаһны танып, Аллаһның кушуы белән яшәү. Тормышта иң сөймәгән нәрсәгез? Иң сөймәгән нәрсә бер төрле сөйләп, икенче төрле эшләү. Тарихта яратмаган шәхесләрегез бармы? Тарихта яратмаган шәхесләр күп. Төресе бар. Сез аларны атадыгызның кайберләрен бүген тапшыруда. Тормыш девизыгыз. Тормыш девиз менә шушы ниндидер авырлыклар аша, аны авыр дип түгел, үземнең вагызымда әйткән шикелле, әлегә әйткән шикелле теге сөенечле, куанычлы, ирек бирелгән халәттә әкрен алга таба бару. Амин, шулай булсын, хәзрәт. Алга таба да эшегез уң булсын. Иманнан Ходай Тәгалә айырмасын безне. Амин. Ва алейкум ассалам ва рахматуллаһи ва баракатуһ. Телебездәге имам һәм иман сүзләре бер тамырдан. Аларны айырып кую мөмкин нәрсә түгел. Һәр кайсыбызга да иманлы һәм имамлы булып яшәргә язсын дигән теләктә бүгенгә сезнең белән саубуллашам. Исәнлектә күрешик.